Мин Фирая Юнусова булам. Һәм Гөлбакча татар төркеме тәрбиячесе булып эшлим. Бүген мин сезнең игътибарыгызга безнең матур бакчабыз дип аталган дидактик уен тәкъдим итәм. Уеныбызның максаты балаларның уен барышында сөйләм телен активлаштыру һәм авазларын дөрес әйтелешен аңлату. Максат уеныбызның яшелчә, җиләк-җимешләр турындагы белемнәрен системалаштыру, алган белемнәрен уен барышында киңрәк һәм иҗади якын килеп файдалану күнекмәләрен камилләштерү. Үз җирлегебездә үсә торган яшелчә, җиләк-җимешләр турындагы белемнәрен арттыру, аларның сәламәтлек өчен нинди файда китерүләрен ачыклау. Балаларның яшелчә, җиләк-җимешләрнең файдалы яклары белән кызыксынучанлыкларын, логик фикерләү, уйлау сәләтләрен үстерү. Балаларда туган ягыбызга, анда үскән яшелчә, җиләк-җимешләргә карата сакчыл караш һәм үстерә белергә теләге уяту, тәрбияләү. Уеныбызны төрле формада уйнап була. Бу уен ярдәмендә балалар белән төрле шөгыльләр үткәрәбез. Мәсәлән, яшелчәләр җыябыз, нәрсә артык, төсләр буенча билгелибез дигән уеннарны уйнап була. Мәсәлән, без бүген балалар белән беренче шөгыль итеп, яшелчәне әйтеп кара дигән уенны тәкъдим итәрмен. Уйнап карарбыз. Иң беренче иңелек тәрбияче балалардан уңыш җыюны сорый. Яле, Руслан, чыг әле, мин сиңа бүген яшелчәләр җыйдырам. Руслан, син агачта ниләр үскәнен әйт әле. Агачта нәрсә үсә? Алма. Син бүген нәрсә җыясың, Руслан? Алма җыясың. Җый алманы, Руслан. Руслан, алма нинди төстә? Кызыл. Алма кызыл төстә. Руслан, рәхмәт. Алманы ябыштыр. Шулай ук уен барышында яшелчәләр, җиләк-җимешләрнең формасы буенча да уенны дәвам итәргә була. Мәсәлән, Ислам, чыг әле. Ислам, әйт әле, помидор нинди? Кызыл. Помидор нинди формада? Түгәрәк. Помидор кызыл һәм түгәрәк формада. Ислам, рәхмәт. Уенны төрлечә дәвам итеп була. Шулай ук төсләре буенча яшелчәләрне утырт дигән шөгыльдә тәкъдим итәм. Мәсәлән, балалар яшелчәләрне төсләре буенча түтәлгә утыртырга тиеш булалар. Тәрбияче яшел төстәге яшелчәләрне сайларга куша. Мәсәлән, Илина, чыг әле балам. Илина, син кәрзиннән лимонны ал һәм аны утырт. Кайда утыртасың? Лимон безнең кайда үсә? Куактамы, агачтамы? Кайда үсә? Агачта үсә. Дөрес, утырт лимонны агачка. Шулай итеп бала яшелчәнең кайда үскәнен һәм җиләк-җимешнең кайда үскәнен әйтеп бирә ала. Рәхмәт, Илина. Шулай ук уенны дәвам итеп, нәрсә артык уенны дигән шөгыль тәкъдим итәм. Балалар, без сезнең белән бүген аш пешерербез, борщ ашы. Менә безнең түтәлдә яшелчәләр үсә. Яшелчәләр төрле. Монда кәбестә, кыяр, помидор, суган, кишер, бәрәңге, чөгендер, баклажан һәм кабак үсә. Булар барсы да түтәлдә үсә. Бүген борщ ашына ниләр салачакбыз? Яле әйтеп кара, Эмилия. Нәрсә пешерәбез без бүген борщ ашында? Нәрсәләр салабыз? Кәбестә салабыз, дөрес. Эмилия, балалар дәвам итик. Тагын нәрсә салабыз борщ ашына? Аяз. Чыг, Аяз, күрсәт. Нәрсә салабыз? Кыяр. Кыяр да салалар, дөрес. Дөрес, рәхмәт, Аяз, рәхмәт. Эмилия, шулай ук нәрсә салабыз, Руслан? Бәрәңге. Бәрәңге. Балалар, менә рәхмәт, Руслан. Балалар, нәрсә артык, нәрсә салмыйбыз борщ ашына? Баклажан. Камил, Баклажан. баклажанны борщка салмыйбыз. Яле, Камил, баклажанны күрсәт. Кая безнең баклажан? Баклажанны алып, кәрзингә сал. Без баклажан юк, менә ал. Баклажанны салып, кәрзингә сал. Димәк, борщ ашына нәрсәләр салдык, балалар? Кабатлыйк әле. Нәрсәләр салдык? Кәбестә. Кәбестә,
Помидор, суған. Кыбысты. Нәрсе солдық тағын балдар? Нәрсе солдық? Кыяр. Кишер. Әйе, бұл талмайдыз, кишер. Шулай бәрәңге солды. Шулай нәрсе солдық балдар? Шүгіндір дұрыс Руслан. Шулай біз шүгіндір солдық. Нәрсе солмадық біз балалар. Баклажанны біз алып құйдық түтелден. Шулай бек баклажанны солмадық. Балалар, рәхмәт. Уйынны шушылай бик күп мақсатларда ұйыштырып, түрлі шүгілләр үткәрергә була. Шулай ук татарча гына булмаган, русчада булган шүгіл үткәрергә тәкъдим итәм. Здоровый сад, садик. Эту игру можно использовать как по здоровому питанию. Также у игры есть цели, игры, правила игры, и тоже можно по-разному играть с детьми в разных занятиях. Спасибо за внимание.